Devam etip Ildoz Kamilullah Abdullinga biz Gimadinovlar gailesi de iң yaktı tileklerini юбилей hürmetine жеткирер идек. Ildoz bilen bizni yazmış, min eski Kulatka техникумында okugan vaqtda ok beyledi, deyip başlagan bu yazmanı Ildar. Әйе, Зәйтүнә апа белән Камил абый минем үз әти әнием шикелле бик якын кешеләр булдылар. Ә инде уллары Ildoz бер туган энем шикелле якын кешемә әверелде. Без анарда бергә яшәп, бар эшне дә, бәйрәмне дә уртак бүлдек. Бер-беребезгә карата киңәшләр биреп яшәдек. Яшьлек чагының иң татлы хатирәләре бу гаилә белән бәйле. Вакыт узды. Инде икебез дә егеттән ир атларга әйләнеп, гаиләләр кырдык. Икебезнең дә кызлары туды. Мин бик шат. Бүгенгесе көнгә кадәр бер-беребезне онытмыйча яшәгәнебез өчен, ошбу гаиләгә күрсәткән бар яхшылыклары өчен рәхмәт әйтәм. Һәм Зәйтүнә апа белән Камил абый уллары белән горурлана алалар дип әйтәсем килә. Чөнки аларның тәрбияләре юкка чыкмаган. Алда да Ildoz, Гөлназың белән бер-берегезне яратып, Амирага тагын бер сеңел, булмаса эне бүләк итеп, мәхәббәттә яшәгез. Инде дуслык мөнәсәбәтләрегезне югалтмыйча, алда гаиләләр белән дә аралашыгыз әле дип үтенәм. Котлы булсын дустым, юбилеең. Менә 30 тула үзеңә. Шын ир аттай булып җитештең син, горурланып карыйм күзеңә. Янәшәңдә гүзәл хатын белән газиз балаң инде утыра. Шулай әкрен генә гомер дигән хәйләкәр зат вакыт тутыра. Дуслар исәбендә сине тоту минем өчен бик зур шатлык ул. Бары исән мин генә дустым, бары таза һәм бәхетле бул. Алда нинди генә килсә дә ул, алларыңа синең авырлык. Онытма, бел, янәшәңдә һәр чак барын дустың ярдәм кулын сузырлык. Ildoz, шын күңелдән сине юбилеең белән кутлыйбыз һәм бүләккә матур җыр юллыйбыз. Матур булып, таңдарата иретәдә, рөхсәт итче сине дустым, бераз котлап китәргә. Иң мөһиме яше узак, таза саугына булып, йөзләрең, күзләрең шатлыкка торсын тулып. Туган көнең белән сиңа теләкләр күп теләргә, сине мактар өчен дустым, сүзләр җитмәс сөйләргә. Иң мөһиме яшә җирдә, бәхетле кеше булып, өчен калсын, үзең калсын, күпләргә маяк булып. Иң мөһиме яшә җирдә, бәхетле кеше булып, өчен калсын, үзең калсын, күпләргә маяк булып. Bulып, işin kalsın,